Хайырлы көн дуслар, бутагын мин әле. Өченче чыгарылышка да вакыт җитте. Без әлеге дә баягы шәһәр панорамасы дигән бик матур музейда һәм 21нче гасыр Казанына багышланган макет янында. Без инде Казанның байтак өлешләре турында һәм аның тарихы турында сөйләдек, ләкин бер өлеш калды бит әле. Ул иске татар бистәсе булыр. Бүгенге сәфәребез шул якларга булыр. Дуслар, без музей дибез, ләкин әлегә кадәр классик музей, аның ниндидер экспозицияләрен берегез дә күрмәде бит инде. Дөрестән дә шулай, бу заманча музей, һәм аның бары тик бер залында гына, менә шушы татар бистәсенә багышланган залында гына музей чалымнары, без күрергә күнеккән музей чалымнары һәм аның экспонатлары күренә башлый да инде. Татар бистәсе булгач, әлбәттә, иң беренче чиратта аның күп санлы мәчетләренә басым ясала һәм бистәгә бәйле рәвештә мәгърифәткә, дин әһелләренә һәм сәнәгатьчеләргә, татар эшмәкәрләренә багышланган барлык мәгълүмат та менә шушы ярыйсы күләмле залга, экспозицияга тупланган. Экспозицияның эчтәлегенә киләбез икән, билгеле инде иске татар бистәсендә урнашкан 12 мәчет тарихы да шушында. Аннан соң инде дин өлкәсеннән мәдәният өлкәсенә юнәләбез икән. Шәрык клубының күренешләре дә, сәйяр труппасы турында да мәгълүматны һәм алар белән бәйле җиһазларны, предметларны дип әйтим инде күрергә мөмкин. Һәм иң мөһиме менә шушындый экраннарда, заманча музей интерактив рәвештә төрле телләрдә күрсәтелә кинохроника дигәннәре һәм ул кинохрониканың кадрлары яхшы сыйфатта, иң мөһиме аларны интернеттан болай гына эзләп таба торган түгел һәм эчтәлеклеләре 1920 елда мәсәлән менә Сабан туе күренешләре дә бар. Үтеп барышлый гына күрсәтеп узабыз заманча Казанның күренешләрен һәм үзегез белгән урыннарны эзләп табырга була. Шәһәр манзарасы бит инде һәм җайлап кына архитектурага, мигъмариятка багышланган өлешенә дә күчәбез. Татар бистәсендә күрергә мөмкин булган күренекле йортлар дип әйтүем инде. Һәм шушы йортлар аша һәм аларның үзенчәлекләре аша агач йортлардан башлап инде соңрак төзелгән таш йортларга кадәр барып җитәбез. Булай эзлеклек буенча барсак инде, ләкин бу йортларның һәрберсе татарның күренекле шәхесләре белән бәйле. Әйтик инде мондагыларын карыйбыз икән, аларның кайсы Апанаевлар белән, кайсы Юнусовлар белән, кайсы башка сәүдәгәрләр белән бәйле. Шулай итеп җайлап кына экспозиция татар сәүдәгәрләренә һәм зыялыларына да барып тоташа. Җәмәгать үзем ашарга яраткач, гел рухи азык белән генә тамак туймаганлыгын бик яхшы беләм. Шуңа күрә биредә менә шушындый матур гына кафе бар. Тамак ялгап ала торган, шәйләр эчәргә утыра торган урыннары бар. Ләкин ул да тарихи материаллар белән эшләнгән. Бу кафе трамвай дип атала. Шушының иш әйберләреннән шамалыйдыр өлкән буын кешеләре. Монда утырып чәй эчкән вакытта сез Казан урамнары буйлап трамвайга утырып барган кебек буласыз. Бу Казанда трамвайның әле барлыкка килгән вакытлары гына һәм аның ялгышмасам 5 төрле юнәлеше булган. Берсе инде әйләнә юл, калганнары инде төрле юнәлешләргә китә торган яклары һәм менә һәрберсенә мөнәсәбәтле менә шушындый күренешләр. Бу дөрестән дә инде менә трамвайлар шушындый урамнар буенча йөреп торганнар. Шуңа күрә инде менә үтеп киткән кебек булып тора һәм анда әле ул чорның кешеләре дә күренгәләп уза. Кул булгап калучылары да бар. Һәм алардан тыш, әлбәттә инде күп санлы төзекләндерелгән, моторландырылган фотографиялар. Менә мәсәлән грузинская линия дип күрсәтә хәзер. Менә шул трамвай юлы юнәлешләре күрсәтелеп бара, язылып бара. Бу залга кергәч мин сөйли алмаячакмын, ләкин сезгә күрсәтмичә булмый. Анда 360 градуска урнаштырылган экраннар һәм анда шулай Казанның тарихы сөйләнә һәм ул иң борынгы чорлардан 10нчы гасырдан башлап хәзерге заманга кадәр башта анимация, аннан соң терелтелгән дип әйтим, мәйне җанландырылган фотографиялар, аннан соң инде кинохроника белән тәмамлана. Шулай ук бик кызыклы урын, монысын инде килеп үз күзләрем белән күрергә кирәк. Әлегә күз кырые белән генә карыйбыз. Объектив аша гына. Рәхим итегез. Менә шулай, кадерле дуслар, өстән генә узган йөгереп күзәтүебез
3 чыгарылышка сузылса да, шуның белән тәмам дип исәпләсәк тә мөмкин. Әлбәттә, тарих ул бик катлаулы өлкә һәм авыр фән. Ләкин хәзерге көндә аны өйрәнү һәм тамашачыларга яки тыңлаучыларга җиткерү, ниндидер экскурсияләр белән, архив материаллары өйрәнү яки археология эшләре белән генә шикләнмәй. Замана технологияләре безгә аны матуррак итеп күз алларга һәм яхшырак аңларга ярдәм итә. Шуңа күрә музейларга йөреп торыгыз, тарихыбызны белеп торыгыз. Очрашканга кадәр.